үлкен құрметті президиум, оқушылар, келген қонақтар. 2020 ел район ішінде, республика ішінде тарихи даталарға бай. Қазақстанның 100, Алтынаш негіз салынуға 310, район түзілуге 90 ел. Біздің Россия Өзек Башқарма комитеті, Комиссия халық комиссиялары советі 1920 жылының 20 майындағы декреті білән автономиялы Татарстан Социалистик Совет Республикасы барлыққа келді. 90 жылының 30 августында Татарстан Жоғары Советі Татарстанның дәулет суверенлігі турында декларация қабыл етті, республика атамасын Татарстан Республикасына өзгертті. Мұнда бірінші президентіміз райондашымыз Митимир Шарипұлы Шаймиховтың рөлі зор болуын барымызда біледі. Тасыр түзілге жаңа административтік бөлініш формулаша 30 жылының 10 августында Оқтаныш районы ұйыштырылды. Ол шақта қазір Оқтаныш мүслим жерліктерінің бірнеше ауылы Калина районы составына кіреді. 30 жылда олар қабаттан қосылды. Шонысын ұтмасқа керек Оқтаныш ауыл тарихы Иракшыларға якынша 18 ғасыр башларына барып Елімізде 1920 жылдарда Мағриб өлкәсендә көп кенә реформалар башлана. Отар зыялылары мұнан файдаланып қаларға ашыға көп кенә ауылларда Мағриб ошаклары эшчәнлек үзгәрә. Безнең 100 елдан артык тарихы булган Оқтаныш мәктәбе дә бу вакыйгаларның үзәгендә була. Үз эшчәнлеген 7 ел булып башлаган мәктәпнең беренче директоры Әсқат Багаветдинов. Ул Татарстан укытучыларының беренче съезды делегаты. 1912 елдан 18 елга кадәр мәктәпнең үз хисабыннан авыл бай Ниҗат Мәҗитовлар белән без куруланабыз. 1931 жылда мәктәп урта мәктәп булып эшли башлый. Мәктәп үзенең исемен ил белән таныткан шәхесләрне онытмый. Алар 1978 елда чыгарылыш укучысы Фаттахов Энгель Наваплы, Оқтаныш муниципаль районы башлыгы. Россия Федерациясының федераль җыен 6-нчы чакырылыш дәүләт думасы депутаты генерал-майор Марсель Махмуджанов Галимарданов. Россия Үзәк банкының Татарстан Республикасы инкассацияләре башлыгы, Оқтаныш Шахташлар җәмгыяте рәисе Вахитов Расим Хуҗиянова. Республика клиника хастаханасының баш табибы Шаулиев Рафаэль Фернаевлы. Сәнгать өлкәсендә безнең бик күп шәхесләребез күп. Легендар җырчыбыз Әлфия Павзалова, Газинур Фарукшин, Мирзанур Фәрит Фатих улы, композиторларыбыз Хайбуллин Инсаф Әхнәф улы, Закиров Илгиз Тимиршәев улы, диктор Исхакова Фәрүзә Мәсгуд кызы, язучы журналистларыбыз Моталлапов Әмирҗан Закирҗан улы, Әлфия Самат, Зарипова Рина Баян кызы, Муслимова Фәрүзә Әсхат кызы, Разов Мирхади Мирзаян улы, Халюлина Роза Захид кызы. Фән өлкәсендә эшләүчеләр Зинатуллин Назиф Хатмулла улы, Зинатуллина Клара Зыя кызы, Карамова Назира Сөнгат кызы, Фатхулова Кадрия Сөнгат кызы, Мустафина Фәрүзә Зөфәр кызы. Күренекле шәхесләр бик күп. Бу исемлекне бик озак дәвам итеп була. Алда саналганнар республика илен үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Мәктәп тарихы турында сөйләгәндә Рим Баянова Мустафин турында искә алмыйча булмый. Оқтаныш районында кино сәнгатен Акфильм студиясын оештырды. Ел сайын республикада кыскаметражлы һәм документаль фильмнар белән катнашып, лауреат исеменә лаек булды. Укучылар һәм укучылар катнашында районда беренче вокаль-инструменталь ансамбль оештырды һәм аны җитәкләде. Районда һәм мәктәптә беренче компьютер классы ачып, республикада иң яхшы информатика укучысына исеменә лаек булды. Бүген көндә мәктәп балалар оешмасы Рим Баянова Мустафин исеменә йөртә. Билгеле ки, мәгариф һәрвакыт үзгәрештә, һәрвакыт каршылыклар белән көрәшеп, яңалыкка, югарыга омтылып яши. Слайдларда сез мәктәпнең соңгы елларда яшкән уңышларын күрәсез. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк диде халкыбызның хәлендә. Илебез, районыбызның киләчәге якты, өметле булсын өчен, тарихыбызны киләчәк буынга өйрәтеп калдыру безнең бурыч. Бу өлкәдә район җитәкчеләре, күренекле шәхесләр, галимнәр, язучылар, укытучылар зур эш башкара. Тасыр мәгариф системасының гасырларга сузылган традицияларын уңышлы дәвам итеп, мәгариф өлкәсендәге яңалыкларны алдан тоеп, Татарстан Республикасы мәгариф системасына туры хезмәт итүне үзебезгә максат итеп куябыз. Хөрмәтле коллегалар, барыгызны да яңа вакыйгалар белән чын күңелдән котлыйм. Барыгызга сәламәтлек, гаилә иминлеге, зур уңышлар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.